Қалабызда иң яхшыһы конкурсы тәүге тапкыр гына оештырылмай. Был сарала күптәре бик теләп катнаша. Быел да төрле яшьтәге кешеләр хореография, вокал, нәфис һүз, рэп башкару, цирк тамаша, стендап комеди, шулай ук брейкданста осталыгын күрһәтә. Атап әйткәндә, ошо һәр номинациялә еңүчеләр билгеләнә. Ярышта катнашучыларның бөтәһе лә истәлекле призлар, медальләр белән бүләкләнәсәк. На сегодняшний день мы приняли 12 заявок. Цель нашего конкурса – выявление активной, творческой, креативной молодежи. Әлеге вакытта конкурста катнашырга теләүчеләрдән 12 гариза кабул иттек. Был сараның максаты һәләтле, әүдем, креатив яшьләрне, өлкәннәрне асыклау. Калабызда талантлы кешеләр бик күп, әмма улар һәләтләрен күрһәтергә ашкынып бармай. Кемдер оста итеп бейей, заманса бейүдәр башкара, тавышы үзенчәлекле йырсылар бар. Музыка коралларында матур итеп уйнай белгәннәр, кубик Рубиканы тиз йыйганнар, шундай кызыклы шөгыльләре булган һәркем безгә мөрәҗәгать итһен. Кабатлап әйтәм, был конкурс яшьләр өчен генә түгел. Унда теләгән кеше үз талантын күрһәтеп, үзенең иң яхшыһы булуын исбатлай ала. Конкурста катнашу өчен һәләтеңде сагалдырган видеоролик төшерергә һәм бәйләнештә социаль селтәрнең Тистер клубы төркеменә ебәрергә кирәк. Искәрмә, сыгыштагы хәвефлек техникаһын бозган элементлар булырга тиеш түгел. Шулай ук конкурста катнашырга теләүчеләр гаризага кушып фото һәм характеристика ебәрергә тиеш. Санын хайлап алу туры 23 январьга тиклеме онлайн рәвештә дәвам итә. Фәрваз Рафиков, Татьяна Огурцова, Сказ Дарипов, Любовь Карпова, Яңлыктар.